Чираттагы кытлау сәламебез Иске Колатка районы Югары Терешка авылына аша. Буган үзенең 73 яшьлек матур туган көнен якташыбыз Зайнетдинов Рафаэль Сабир улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Наилә Сабировна, кызы Гөлнара, кияве Ришат, улы Радик, килене Венера, оныклары Гөлназ, Риналь, Айрат һәм Алмаз кытлылар. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур туган көнең белән кытлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Мин сине бик нык яратам. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син баракыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем. Сине булдым кытлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Шөкер, балаларыбызны үстереп гомер көзләренә җиткәнбез. Шабып йөри татлы оныкалар, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык килә, алыга биттәшә. Адәм баласында билгеле булганча 2 фәрештә бар дип саныйлар. Беренчесе аның әни булса, икенчесе әти инде. Менә әти дигән фәрештәгә бу тормышта игътибар икенче чиратта гына кала. Аларга багышлап сирәгрәк шигырьләр һәм җырлар языла. Аларны нишләптер көчле затлардан саныйлар. Тирәнрәк уйлап карасаң, әти бит ул. Әни белән бер рәттән төннәрен йокламыйча, көндезен кайгыда, борчуда баласы өчен үткәрүче кеше. Менә безнең әтиебез дә чын гаилә башлыгы. Ярата белгән тормыш иптәше һәм матур тәрбия бирә алган олы хәрефтән әти. Өстәвенә җанын да кызганмаган, яраткан бабай да. Әтиебез гомер буе җиң сызганып хезмәт итте. Аның белән бергә эшләгән авылдашлар бары тик мактап, сыкланып һәм горурланып кына әти хакында сөйлиләр. Без балалары өчен бар затны булдырырга тырышкан әти әкренләп олыгайды. Гомерләре күзенә кергән әткәебезне бүген туган көне белән котларга булдык. Түбән генә башыбызны иеп барысы өчен дә рәхмәт укыйбыз аңа. Якыныбыз, әтиебез, бабакаебыз. Рөхсәт итсен өчен күңелдән матур туган көнең белән котларга һәм теләкләрнең иң изгеләрен сиңа җиткерергә. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә? Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың. Эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Хөрмәтле Рафаэль Сабирович, бар изге теләкләр чынга ашсын. Якыннарыгыз бүләк итеп җыр да сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Яхшылыкны синең үлчәрлек
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне улы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз бүләге синә ти. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз бүләге синә ти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синә ти, гаиләбезнең йөрәге синә ти, барыбызның терәге синә ти, язмышыбыз бүләге синә ти.